Бер туган гракхларның жер турында кануннары темасының практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Тарихи хаталарны табыгыз. Җавап. Һәр римлының 3 исеме булган. Мәсәлән, Тиберий Симпроний Гракх. Беренчесе Тиберий шәхси исем, икенчесе теге яки бу патриций яки плебей руыннан булуын күрсәтә. Өченче исем Гракх гаилә кушаматы булып торган. Хатын-кызлар нәсел исемен генә йөрткәннәр. Әгәр хуҗа үз кулын иреккә җибәрсә, ул аңа үз руы исемен биргән. Икенче бирем. Бош калган урыннарга аста күрсәтелгән сүзләрне куеп, текстны языгыз. Җавап. Бер вакыт Рим аксөякләре нәселеннән чыккан ниндидер бер бай хатын гракхларның әниләре Корнелия алдында үзенең кыйммәтле бизәнү әйберләре белән мактана башлаган. Минем бизәнү әйберләрем менә дип Корнелия улларына күрсәткән. Әниләре улларына бик әйбәт тәрбия биргән. Өченче бирем. Тарихи документ изеген укып чыгыгыз. Сүз кем турында барганын языгыз. Дөрес җавап. Сүз Гай Гракх турында бара. Дүртенче бирем. Дөрес җавапны тап. Китерелгән җавапларның кайсысы Тиберий Гракх кабул иткән закон? Дөрес җавап. Байларның артык җирләрен тартып алып, ярлыларга бушка өләшкәннәр. Укучылар, бер туган гракхларның җир турында кануннары диелгән темабызның практик өлеше тәмам. Онлайн мәктәбебезнең киләсе дәресләрендә очрашканга кадәр сау булыгыз.